Сугыш кайрый. Сугышка киткән газиз баш туган илләргә кайтмый. Кыз канаты йомшак һәм ак, кыз канаты сөттәй ак. Кыйгак, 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 без барыбыз бүген шат. Раушан йолдыз ялтырамый айның 14 төнендә. Сагылганда айга кара, син булырсың күңелемдә. Саф-саф булып кыр казлары, үтәр язлар җиткәндә. Кемнәр сиңа ясин укыр, газиз җаның чыкканда. Елама җаным, елама, елама кайнам. Елап уңаймы эшләр, мин ятимне син сагынсаң, ешрак сәламнәр җибәр. Канат сатам, кая әле мин алам, кая үрмәли. Акчаң җитәрмесең, үзең җибәрмәсең. Мә, ал, нәрсә ул, ярый, кал. Кыз канатын кызлар сата, ир канатын кем сата? Жан теләгән кире какма, дошманнардан сынатма. Кыз канаты төрле була, ир канаты бер була. Жаның сөйгән яр алдында, оҗмактан артык була. Сиңа егет кем кирәк? Кара кашлы кыз кирәк. Сиңа егет ни кирәк? Казмалык ясты кирәк. Кызларыбыз мамыксыз, кызлар ята ястыксыз. Кыз канатын тын йомшак дибез, ир канатын белмибез. Кызлар сөймәс булсын өчен, кыз канатын җырлыйбыз. Кыйгак, кыйгак кыр казлары, өчен кыйбла ягына. Кыр казлары үткән саен хәбәр көтәрмен синнән. Нәрсә? Сугыш? Менә сүнгән йолдызлар килеп чыкты. Юк, мин сине җибәрмим, син монда кал. Әйе, монда. Дару, колагына дару салырга. Ул үлә. Юк, үлми, юри генә. Шу, йолдызлар сүнә. Син кем? Әйе, аждаһа яшьсе кем әле? Сәлам әйт аңа, кайсы мәсьәлә килсен, мин аны кызганам. Мәгъдүм, пычагыңны ташла, мәҗлисне бозып килешми. Исмәгыйль, хәзер дару алырмын, хәзер. Фәрхия би, аяк астындагы туфрак булырмын. Һич кемгә әйтмәм. Менә шулай җаным, шыда, шулай сул кылма сугына, хәзер. Ул үлә, Исмәгыйль үлә. Зөһрә йолдызларның нурын каплар төтенен. Синең өчен теләк, елармын көне-төне. Хуш, бәхил бу җан кисәгем, инде соңгы теләгем. Үлгән хәбәрен ишетсәм, атна кич укыр хәтем.